Yurtta kim hoca? Oho. Хатын муен бит инде ул. Муен. Болышсы Менә сен муен хужа. хуҗа бит инде. Бура тегендә бура, монда бура. Шуңа күрә инде муенны хуҗа дип саныйм. Бик бой бетереп булмай. Барыбер үзенең башы үзенә әйбәт эшли. Ул хужа. Бер кеше хуҗага Ну, ничия. Бергә бер. Ну шулай дип исәпләвеңә. Бергә бер әле бит өйгә кайтасы бар. Ничия булмаса кайтып кара. Алай түгел, арттырма. Kim tezrek jina? Юк, миннән булмай. Мен хәзер ул алдан төшеп китә инде. Мен сине аста көтәм дип, Пакистанда дип. Ул минем инде 5 минут дигәнем. 26 ел көтәм инде мин. Хамында көтәм бергән юк. Булмый ул, булмый миннән. Ул һәрбер хатын-кыз шундый инде. 5 минут дигәне 10 минут була. Бу хатын-кызның ширин. Ул мен шалтыратмаска тырышам. Үҗәм инде. Шулай да? Ну, инде анда читтән тыш чыкса инде. Син бая Парижга киттеңме? Париж аркылы киләсеңме син монда? Kimning xatiri начаррак? Минем хәтер юк, игътибарым да юк, хәтерем дә юк. Шу алай да Данил синең хәтерең әйбәт һәм игътибарың. Мин тоже хәтер белән мактанам. Гаиләдә кем күбрәк акча эшли? Менә ничек? Оя! Бергә бер, бусы секрет. Безнең гаиләнең секреты. Шушы акчаны кем күбрәк туздыра? Әлбәттә инде. Хатын-кыз туздырга тиеш бит инде акчаны. Иртабырга тиеш, хатын-кыз туздырга тиеш. Табигый бер. Мен кирәклесенә генә бит инде, кирәкмәгән Шулай әйбер. инде юк туздыру бит теге кирәкмәгәнгә димим. Барсы да өйгә кайта. Әй, мөһим Өйгә кайта, шкафка тула. Ник шкафка? Бердә аш бүлмәсенә дип әйтим. Бүлмәсенә дә тула. Холодильникка тула. Өйдә кем күбрәк сөйли? Мин өйдә әгәр дә миңа сорау бирмәсәләр, мин булмас сөйләмәскә мөмкин. Сөйләшмәскә. Мин ялгыш гафу итегез. Булай икән. Шулай. Ие, шулай икән. Мин. Чөнки мин эштә сөйләшмим, өйдә сөйләшәм. Мин аннан өйдә авызына сүз ала алмыйм интегә шулай. Ну сөйлә инде. Сөйләми. Юк. Уймаган мен әле дип. Кем күбрәк интернетта утыра? Ай. Данил шундый бердән-бер кешедер ул, аның Инстаграмда да юк, Фейсбукта да юк ахрысы. Ә ни өчен сез Инстаграмда юк Данил? Ул мен аны аңлам, ул сүгә ачулана. Бәлки теге кадими кешедер инде, бәлки. Мин теге виртуаль тормышны, виртуаль дөньяны бик кабул итәм. Миңа шун барлык кирәк. Җитди карар кабул иткәндә соңгы сүзне кем әйтә? Юктыр, Данил, син ничек миңа яраклашы утырасың. Юк. Хәтта малайлар белән киңәшләшкәндә дә алар берәр нәрсә сораганда, яра, ну, нигездән сорагыз дип әйтәм. Менә мин киресенчә, нигез ни әйтә димен. Иртән кем беренче уяна? Кем? Әйе, мин уянам. Иң беренче мин уянам. Иң беренче мин торам. Ашарга әзерләп, аннан соң мин уятам. Урын җиргә кофе күтәреп килә. Алай. Хыялда. Ансы турында мин хыялланам күбрәк. Иртәнге ашны кем әзерли дигән сорау итегез. Мин. Һәр вакытта да. Һәр вакытта да. Кем ашарга күбрәк ярата? Ашатмыйча кара. Нәрсә пешерергә яратасыз? Нәрсә тәмле пешерәсез? Мясо по-французски пешерәдем. Сте калдырга кирәк әле. Пешерәдем инде тулай торакта яшәгәндә. Кем савыт саба юа? Әмма шулай да Данил абыз бер кашан савыт сабап юганыгыз булган идеме? Булды. Мин балачактан ук юлым савыт сабам. Без бит 5 малай үстек, кызлар булмады. Әнигә булышырга кирәк. Юк. Юк, ул хәзердә юк куярга. Мин теге каршы түгел. Кирәк булганда, я Гөлназның эше күп булганда юанлык белән. Аннан проблема булганы юк.
Гаиләдә кем кирерәк? Менә Данил бер киресенә катса, Крашен диләр. киреләнеп тора. Ой, мине малай иттереп, белмим, алай ук булмас дөньяда. Намасын килә ул җайына. Сез ераклашасыз инде. Ераклашабыз. Моннан җае бар аның үзе. Кем күбрәк алдалы яки кемгә уста күбрәк алдыларга туры килә? Монда дөрес җавап бирергә кирәк бит инде, димме? Ага. Көннән соң бик аптырашта калды. Ничек? Кочагында ялганнарга да туры килә инде, ул тормыш булгачтын. Андый начар ялганнар түгел инде менә. Начар максат белән Начар максат белән Әйтеп түгел. бетермәскә. Ләкмәсен өчен әзрәк кенә Ләкмәсен өчен. ялганнар. Шундый хатын-кыз хәйләкәрлеге булырга тиеш түгел. Әйме? Сез нишләп шулай уйлыйсыз? Менә Син ялганчымы? Уйламаганым. Мин ул кичә үзенең иптәшләре белән, кызлар белән очрашуга китте. Мин барырга тиешим. Инде я җәяү җигереп керергә, я җәяү йөреп керергә, я бассейнга. Минем манежа күптән барган иде. Менә ханым мине кыйып килә йөгерүдән хәзер. Мин качып кына бардым. Кичә. Алдалап димәк. Алдалап. Әле мин кайтып кроссовкаларны җуып ванна кырыена куйдым. Әле анда да әле ул теге сизмәдем әйтәчә. Сизми ул үтеп китә дип йөридем. Иртә белән дәктәннәр. Сиздеме ни? Сизде. Кайсыгыз җаваплырак? Так, менә булайдыр. Аңлатып бетереп булмый инде. Ничектер икәнен. Әмма ул җаваплырак. Мәсәлән, Ну, мәсәлән, әтиәниләргә карата да Соман миңа тугып тора инде, шалтыраттыммы, хәлләрен белештем. Мин атнага бер яисә анда сөйләшергә мөмкин шалтыраттым. Бездә шулай кабул ителгән, бездә теге көн сайын шалтырату андый юк. Беләз ул көн сайын контрольдә тотам. Мин Данил ничектер менә ышанычлырак, җаваплырак дип уйлыйм инде. Бөтен мәсьәләдә дә шулай. Ул ышанычлырак. Менә мин беләм, мәсәлән, гади генә берәр проблема, мәсьәлә килеп чыкты икән, мин беләм Данил аны һәр вакытта хәл итәчәк. Мин ышанам аңа. Менә ул җаваплы, ул моны ахырына кадәр җиткермичә туктамый. Минем мәсәлән кирәкмиле, булмый бу дип ташлап китәргә булыр Алла мин аны мәсәлән миңа кирәк түгел дип, безгә кирәк түгел дип. Ул ахырына кадәр җиткерә. Рахмат. Рәхмәт. Зор ышаныч белдердегез, рахмат. Истә тотарбыз. Кем ялчанрак? Юк, мин ялчан. Менә бу тапшыруга да көчкә ризалаштым. Мин шундый тыйнак, шундый ялчан. Кем романтиграк икән? Данил, мен романтик түгел. Менә мин ир кеше булса, кулымнан килсә, мин атна сайын чәчәк бүләк итәр идем. Мин аны елга 2 тапкыр гына алам. 8 мартта һәм туган көндә. Шуңа күрә ул кадерле. Шуңа күрә кадерле, әйе. Кадерле бар. Бу теге зарланып әйтү түгел, бу өчен барлык шулай. Романтик түгел. Кайсыгыз матуррак дип уйлыйсыз? Мин матур дип утыра алмыйм, бит инде алай иттереп әйтү, мин аны ничектер мин матур дип. Ул минем өчен матур, мин аның өчен матурмдыр инде. Кайсыгыз беренче булып гашык булды? Студент вакытта Сердеш ансамблендә ул шуның солисты, барабанда уйный. Мин аңа сәхнәдән шул без концертларга йөри торган студент кызлар шул вакытта гашык булган. Кәттә ул мине булсын иде дип шулай итеп хыяллана идем. Шулай әкрен-әкрен менә визуальләштергәнмендер инде хыялларны. Гашык иттердем аннан соң үземдә. Ничек иттереп белдердегез яратуыгыз турында? Юк, белдермәдем. Ул үзе аннан соң үзе гашык булды. Тәмле бәлеш пешерәдер ул яңа елга. Токмачлы аш пешерәдер. Суан туры. Бу әле очрашкан вакыттамы? Бу шулай тарта бергә яшәгәндә инде бергә яшәгәндә студентлар булганда
Biz яңа елларны тулайтыракта үткәрәдер бит. Evet. Малайлар инде һәрвакыт аш. Кызлар ашарга пешерә. Шул вакытта тәмле аш сулар пешерү белән бәлкем йөрәкне ялгап алгандыр. Шуңа әйтәләр бит теге ир затының күңеленә, йөрәгенә юл ашказан аркылы. Ул миңа ашказан аркылы кирде инде. Кем беренче булып мәхәббәт аңлатты? Ой, хәтерләйм. Хәзер искә төшереп китсәк. Мин мәхәббәт үк аңлатып ятмадым инде. Мин кияүгә чыгара тәкъдим ясадым. Шу аңа кадәр бер тапкырда яратам дип Юк әйтте. инде. Юк инде. Әйтмәде. Ул хәзер дә бик сирәк әйтәме? Шулай да әйтә. Әйе. Ну, көне буе сорап алгач. Кичкә уже түзмим инде әйтәм инде. Кем беренче булып әтие нигезгә сезнең мөнәсәбәтләр турында әйтте? Әйе, син үз әтиең әйткәнсең Мин инде. кайтып әйттем инде. Әйе. Мин теге гашык булдым дип кайтып әйтеп җирмәдем инде. Өйләнер вакыт җиткәченнән. Өйләнергә җыенам дип. Шулай әти, шулай әни, миңа сорарга кайталар. Сез нәрсә диярсез икән дидем дә инде. Гөлназның гаиләсен мин шәхсән минем күргән бар, чөнки без аларга гастроль белән концертка кайттык. Авылларына. Һәм Сез мин концертларда куйып йөрдегез. концертлар белән ансамбль белән кайттык. Һәм мин теге төн кунарга дип әйтим инде. Артистаны төрле йортларга тараталар бит инде. Шунда мин Гөлназларның өендә кунак булдым. Димәк, шунда Шунда мин таныштык. юк, анда мин әле теге кияү буларак итеп кабул итмәделәр. Мин аның бергә укыган ансамбльдә йөрүче егет кенә. Менә шул егет Шул вакытта мин аның әтиәнисен дә мәрхүм әбекәйне дә шунда күрдем. Әбекәй бик яраткан иде. Кызым, шушы җегетне эләктерсәң инде. Шунда күзләре төшеп калган. Беренче балага исемне кем бирде? Даниловый. Айзатка. Айзатка. Мин бирдем. Ни өчен? Ни өчен? Айзат. Безнең шул ук ансамбльгә кайтып кала. Ансамбльдәге солисткыбыз Гөлназ исемле Галиева Актаныш кызы. Без инде укып бетергәннән соң һәрберебез үзебезнең тормыш белән яши башлагач, без аларга ничек кунакка кайтырга туры килде. Ул вакытта инде Гөлназ кияүгә чыккан иде, балалар үстерергә табыры. Авылда инде авыл хәтерләмим. Һәм шунда ул аның улы малае Айзат исемле. Шул исем миңа ошап калды. Шуннан мин күңелемә салдым, әйтәм, малай туса Айзат кушам. Айзат. Миңа ошады. Әле аңа шунда килешә. Кем ешрак үпкәли? Ну, әлеге дә баягы хатын кыз инде. Ир кеше үпкәле бирмәй. Минем алай үпкә озакка бармый димира. Без анамның проблема ясамыйбыз. Үпкәле микән ул минем 5 минутка бара. Иң күбе 1 көндер. Алай 1 көннән артык сузганы юк. Ой, җитди сәбәпләр дә булганы юк. Шулай да үпкәләшкәннән соң кем беренче булып сүз башлый? Кире кеше бер кайчан да үзе башламый. Кем ешрак яратам дигән сүзне әйтә? Мин әгәр дә вакытым һәм мөмкинлегем булса 5 минут сан әйтерем. Шул хәтле яратам дип әйтергәмне. Яратам, чынлап та яратам. Килешәме, килешмиме булай әйттереп, экраннар аша. Даниловый яратканны ярата. Әйе, яратам дигәнне яратам. Тамашачыларга исәнлек, саулык телибез. Яратып, яратылып яшәсеннәр. Ярату иң көчле, иң матур хис. Шул хистән Аллаһ Тәгалә сезне аермасын. Яратабыз.